Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада Дәүләт Думасында ислам конференциясе узды. Дин әһелләренә менә бөтен дөньядагы нинди җыелган шушы өлкәдә, дини өлкәдә нинди яхшы белемнәр бар, нинди яхшы практикалар бар, шуларны бирергә кирәк. Актүбә шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Хәзер сагынам инде, бик кайтасы килә кызым. Барыбер үзилем, кышыткан күп үзилем дип сайрап утырасы инде. Оршада гаҗәеп әбине сайладылар. Менә шушы конкурсларда катнашкан безнең бөтен картлыкларыбызны онытабыз инде без тигез җаным. Менә сәхнәгә менәсегенә килеп тора. Свердлау өлкәсендә шигъри марафон. Муса Җәлилне мин үзем бик яратам. Аның җырларын яратам, шигырьләрен яратам. Үземне белә башлаганнан бирле Муса Җәлилне яратып укыйбыз. Тапшыру ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Алдыбызда 110 ел элек нәшер ителгән Казан мөхбире газетасы. Нәрсә турында язган? Әйдәгез, бергә карап алыйк. Галимнәр, сәясәтчеләр, дин әһелләре. Буларның барысында Дәүләт Думасы бинасында узган ислам конференциясе берләштерде. Очрашуның төп темасы ислам академик мәгарифенең замана мәсьәләләре һәм мәдәниятләрнең бердәмлеген саклап калу. Чарада нинди фикерләр яңгырады? Бу хакта киләсе видеоязмада сөйләрбез. Россиядә ислам тарихы фәнни гамәли конференциясендә мөселман мәгарифе темасы үзәктә булды. Төп бурычларның берсе ил шикләрендә яңа буынны рухи яктан бай итеп тәрбияләү. Болгар Ислам академиясе Россиядә ислам фәннәре магистрларын һәм докторларын әзерли торган беренче уку йорты. 2017 елга кадәр мондый тәҗрибә Россиядә дә, бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләрендә дә кулланылмаган. Академиянең яңа ректоры итеп Башкорт дәүләт педагогия университетының дини иминлек һәм ислам мәгарифе фәнни тикшеренү институты директоры Данияр Абдрахманов билгеләнде. Мондый карар оештыручылар очрашуында кабул ителгән. Илнең ислам белем бирү инфраструктурасын үстерүгә 370 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Илдар Гыйльметдинов хәбәр итүенчә, бу башка ислам уку йортлары белән бер рәттән Болгар академиясенең белем бирү процессында да чагылыш табачак. Соңгы вакытларда менә шушы безнең дин әһелләрен өйрәтү, укыту, ул имамнар булсынмы, ул югарырак дин әһелләре булсынмы, әлбәттә дәүләт үзенең ярдәм кулын суза. Без югары дин әһелләрен үзебездә монда менә шушы Болгар академиясендә әзерләргә тиеш. Һәм әлбәттә инде алар безнең бөтен Россиягә таралып, андагы дини оешмаларны тагын да югарырак күтәрергә һәм безнең менә безгә хас, татар халкына хас булган ислам динен алга алып баруда үзләренең өлешләрен кертерләр дип әйтәсе килә. Россиядә ислам тарихы киләчәккә карау дигән темага академик форматта фәнни гамәли конференция Дәүләт Думасында беренче тапкыр. Әлеге чара мәдәниятләр диалогын һәм дустана элемтәләрне ныгыту мөмкинлеге. Монда дин әһелләре, христиан диненнән, яһуд диненнән, мусульманнар, мәгариф эшләүчеләр, посольстволар эшләүчеләр һәм дә шәкертләр, студентлар, МГУ, МГИМО, башка университетларда катнаштылар. Бу безнең өчен бик мөһим. Конференция барышында 15 ел дәвамында Россиядә мөселман халкы артачак, ил халкының гомуми санының 30% тәшкил итәчәк дигән фарыз яңгырады. Мөфтинең фикерен Рус православие чиркәве вәкилләре хуплады. Моннан чыгып, бөтен ил күләмендә рухи һәм әхлакый белем бирү темасы аеруча актуаль дисәк, ялгыш булмас. В 2018 году в столичном регионе в день Курбан-Байрам по официальным данным правоохранительных органов на молитву пришло более 320 тысяч мусульман, и эти рекорды каждый год обновляются. Теләге булган һәркем рухи академик әдәбият белән таныша алды. Мәсәлән, Дамир Мөхәддиновның китабы. Автор 20 ел дәвамында ислам белеме өлкәсендә әйдәп баручы белгечләрне җәлеп итеп, Россиядә мусульманнар тарихы турында материал туплаган. Авторның сүзләренчә, мондый эш аналитик эзләнүләрне генә түгел, археологик эшләрне дә үз эченә ала. Миңа насыйп булды үземнең китабымны тәкъдим итәргә. Шул китапта Дербенттан алып, Булгардан алып, Булгар шәһәрендә
Ислам академиясын ачу хатле шул периодны мин яздым, аны аңладым. Уйлым мусульманларга һәм дә ислам тарихын кызыксынчыларга ислам тарихын, татар тарихын укый торган шәкертләргә, кешеләргә бу бик күркәм, бик мөһим була, бик файдалы була дип уйлыйм. Мәдәниятләр диалогы илебез халыкларының тыныч яшәү традициясе. Төрле кыенлыкларга карамастан мөселман руханиларының бурычы Россиянең күптөрлелеген саклап калу. Дин әһелләре, галимнәр һәм сәясәтчеләрнең дәүләт думасында җыела алуы аерым символик мәгънәгә ия. 2022 елда Россия Федерациясе дәүләте дәрәҗәсендә Идел Булгариясендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтәргә тәкъдим ителде. Динара Хабибуллина, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Хәзер юлыбыз Казакстан далаларына. Безнең милләттәшләребез дөньяның төрле почмакларында сибелеп яши. Казак иленең бик күп шәһәрләрендә, авылларында да гомер итәләр алар. Таңсылу Насыйрованың Актүбә шәһәрендә узган очрашуларыннан тагын бер репортажын тәкъдим итәбез. Рәис һәм Рузия Галиуллинар Актүбә шәһәрендә инде 42 ел гомер итәләр. Рәис абый тамырлары белән Әтнә районы Бакташы авылыннан. Актүбә шәһәренә ул 1972 елны әнисе белән кунакка килә һәм калырга була. Актүбә төзелеш техникумын тәмамлый. 39 ел буе юл хезмәткәре. Гомере юлда уза дисәк дөрес булыр, ә гаиләсе һәрвакыт аңа терәк. Ватылган әйберне ямап торырга кирәк диләр. Менә безнеке дә шул инде. Ул сөйләшкәндә адам баласы спорлашмыштыр, тем более ир белән хатын, ул бит хатын кабырга, ул бәрбер бөгелә. Шулай булгач, аны бүгеп булмый башкача. Ул уже шулай Аллаһы Тәгалә жаралткан аны. Шуңа күрә беренгә-берең жол биреп торасың инде. Рузия апаның тамырлары Кукмара районы Вахит авылыннан. Ул биредә белем алган, эшләгән. Язмышы үзгәрешенә шулай ук юл сәбәпче икән. Ташкентка барган идем, шуннан кайтканда вагонга бер егет килеп керде. Мин анда бер апа белән кайта идем, Кукмараны кайдыл апа. Ул апа әйтә, минем кызым дигәндә мине. Теге егетләр бәйләнмәсен дигәндер инде. Апа ди, кызым бик матур икән ди. Үземә шаган ди теге апа әйтә. Шуннан шояр сөйләштек инде директә. Ул Казанда кайтып җиттек, төштек. Ул юлда китте, мин юлда киттем. Авылга кайтып, күпмедер вакыт үткәч хат килде инде. Шуңа хаталыштык бер ел ярым. Ул октябрь белән кунакка кайтты, килде безгә. Рузия апаның әнисе Мәрфуга бей гомере буе Вахит авылы колхозында хезмәт иткән. Сыер сауган, бозаулар караган. Кыш уздырырга кызына килгән. Язга чыгуга кайтам ди, сагына. Узган ел бер генә айга килеп киткән идем. Онсында сатылган и. Бу ел 3 ай булды инде, бик хәзер сагынам инде, бик кайтасы килә кызым. Барыбер үзилем, кышыткан күк үзилем дип сайрап утырасы инде. Галиуллинар 3 кыз үстерәләр. Алар барысы да Вахит авылы белән таныш, кечкенәдән җирдә эшләп үскәннәр. Хезмәт акчаларына уку әсбаплары ала торган булганнар. Кызлар бик тырыш, иҗади. Безнең хакта әткәй, әнкәйләренең борчылганын белә бер Алла. Инде үзебез сылы булсак та, алар өчен һаман дус бала. Менә шулай гади генә бер көнне без гади генә бер гаилә белән танышып чыктык. Безгә калса, монда татарга хас бар күркәм сыйфатларда яши. Таңсылу Насырова, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казакстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Оршада гаҗәеп әбине сайладылар. Менә шушы конкурсларда катнашкан безнең бөтен картлыкларыбызны онытабыз инде без теге җаным, менә сәхнәгә менәсегә килеп тора. Свердлов өлкәсендә шигъри марафон. Муса Җәлилне мин үзем бик яратам. Аның җырларын яратам, шигырьләрен яратам. Үземне белә башлаганнан бирле Муса Җәлилне яратып укыйбыз. Тапшыру ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Алдыбызда 110 ел элек нәшер ителгән Казан мөхбире газетасы. Нәрсә турында язган? Әйдәгез, бергә карап алыйк.
Дәваниләр арасында кайсысы иң уңганы, иң зирәге? Оршада бик үзенчәлекле чара үтте. Гаҗәеп әби исемле бәйгедә районның өлкән гүзәл затлары көч сынашты. Хәер, сәхнәдә алар үзләре генә түгел, балалары, оныклары белән бергә чыгыш ясадылар. Туганнарны берләштерүче, гаилә кыйммәтен саклаучы, буыннар чылбырын ныгытучы бәйгене Ләйсән Хаҗиева да күзәтте. Яшәү дивизем, минем яхшы күңелем башкаларга да күчсен иде дип яшим мин. Супер әбине, менә мин инде ул супер әби. Таныш булыгыз, бу Оршаның иң җитез уңган булган әбиләре. Биттә җыерчык булса да күңелдә 18. Яңа күлмәкләргә, сәхнәдә чыгыш ясауларына сөенәләр. Бәхет өчен күп кирәкме? Аз гына игътибар да җитә ди алар. Күп еллар сыер савучы булып эшләдем. Концертлар, авылларда концерт куйган вакытларда бер концерттан да калмадым. Конкурсларда катнаштым. Күңелем куша шулай җырларга. Төрле җирдә эшләдем. Пешекчедә булдым, төзүчедә булдым, штукатурмаларда булдым, барсында эшләдем. Основной пешекче. Әйе, минем һөнәрем сәхнә белән бәйле түгел, но гомер буе сәхнәне яраттым. Без 5 бала, 5 туган үстек. Бөтенебез дә шундый җырлы, моңлы, җырга моңга гашыйк идек инде. Кичкенәдән бөтенебез гармон уйнадык, бишебез дә җырладык, биедек, кыскасы клуб сәхнәсеннән төшмәдек инде без. Менә хәзер картаймыш көнемдә дә әле 60 яшь тулды миңа кичә. Туган көнем булды. Менә шушында әбиләр конкурсына, гаҗәеп әби бәйгесенә килеп эләктем әле. Гади эшчеләр булсалар да күңел сәнгать, җыр, моң сырый. Әбиләрнең һәрберсе гомер буе сәхнәгә тартылып яшәгән. Дәртләйсән, дәртләнеп менә ышып барам. Ул бер көн репетиция булмаса инде, икенче төрле совсем. Бөтен җыр авырта башлый. Менә шунда барып бер җырлап, әле аксак килеш булсам да биеп тә җырлыйм. Менә шушы конкурсларда катнашкач, безнең бөтен картлыкларыбызны онтабыз инде без теге җаным. Менә сәхнәгә менәсегенә килеп тора. Безнең клубыбыз гөрләп тора, менә безнең Зөбәрҗәт ансамблебез бар. Аннан соң безгә театрыбызга Халык театры дигән исеме бирделәр. Безнең клуб мөдиребез Ләйсән, аның ярдәмчесе Илмира, аннан китапханә мөдире Гөлнара бик тырышып эшләр. Безне әбиләрне оештырып, ансамбльләр җырлыйбыз, биебез, шундый күңел итеп яшибез. Орша районында 73 клуб эшләп килә. Әбиләр үзешчән сәнгатьтә катнаша алулары белән бик бәхетле. Безнең инде гади кичкенә генә авыл булсак та, безнең данлыклы Кышкар мәдрәсәләре белән дан тоткан авыл. Безнең инде авылда гөрләп җырлап яшәп ятабыз. Бигрәк тә өлкәннәр белән бик күп эш алып барабыз. Икән буыннардан белеп калып, аларның инде һәрбер генә күпле такмакларны булса да инде яшь буынга җиткереп калырга тырышабыз. Инде без менә угыз кыймаклары, сөннәт котлау кичәләре, Сабантуйга бүләк җыю күренешләрен, шулай дип казымәләрен, кич отыру, ипи салу йолаларын менә ничек үзенчәлекләрен һәрберсен яшь буынга җиткергә тырышабыз инде. Әйе, әбиләрнең һәрберсе үз авылында гореф-гадәтләрне дәвам иттерүчеләр. Гомумән, сала тормышы, аның киләчәге өчен битараф булмаучылар рәтендә. Мастер-класс үткәрдек, библиотекада сөйлеге чигү буенча мастер-класс үткәрдек. Бу эшләр ул күңелне тынычландыра, борчу мәшәкатьләрне оныттыра, кайгы-хәсрәтләрдән арындыра. Рәхәтләнеп, тынычлап, ял итеп эшләп утырам мин. Һәр әбинең үз җанатарлары да бар. Ул безнең супер әбиебез. Без аны бик яратабыз. Без бүген шушы ансамбль белән аларга, җырларга булышырга килдек инде. Җырлыйм әле. Яшем улы түгел, 75-не генә тутырдым. 100 яшькә дә хайран вакыт бар дип, бармак белән санап утырдым. Менә шулай итеп, шундый матур итеп җырлыйбыз инде. Безнең ансамбль бар, яшь йөрәкләр. Менә Нәсимә Гайнетдинова безнең җитәкчебез инде. Гүзәл Марселевна, алар безне өйрәтәләр, җырларга да, биергә дә, барсында шулай дип эшләп йөрибез инде. Әлеге бәйге ныклы гаилә проекты кысаларында узды. Төп йорт килене, авылым күрке яшь гаилә, ир-ат сылтаны бәйгеләре алдагы елларда гөрләп узган иде. Гаҗәеп әби бәйгесе дә күпләрнең игътибарын җәлеп иткән. Шуны күңелле килеп чыкты безнең конкурсыбыз. Бу безнең ноябрь аеннан башлап, Харат Насаимыз без зоналарга барып, карап, әбиләрне ярыштырып, көрәштереп, бик күңелле көрәш барды. Ул безнең 8 зонда үтте. Халык дөрестән дә кузгала, халык уяна һәм бик теләп катнашалар. Баштарак әзер авылларда булса, чөнки положение караганда
эше күп, әмма бер каванып биткәч, бик күңелле Аллага шөкер. Авыр булдымы сайлап алу турлары? Бик каушадык инде, имәссеңнем җаным. Шулай да барыбер җиңеп чыктык, Аллага шөкер. Яңа күрә, әлбәттә оныкларыбызны чакырдык, Казаннан оныкларыбыз кайтты, оныкчыкларыбыз да кайтты инде, шигырьләрдә өйрәндек инде, үзебезне таныштырдык, шигырьләр белән таныштырдым мин менә мәсәлән. Ашаудан да, эшедән дә, йокыдан да калдык инде, сеңлем җаным. Мондай бәйгеләр беренче чиратта борынгыдан килгән гореф-гадәтләрне саклап калырга ярдәм итә. Конкурста катнашкан дәү әниләр үзләренең иҗатларын күрсәтә. Үзләре белгән барлык һөнәрләргә үзләренең оныкларын һәм авылында яшәүче барлык балаларга өйрәтеп калырга тырышалар, мастер-класслар оештыралар. Әлеге конкурслар шуның белән кадерле дә. Гаҗәеп әби бәйгесендә Рая Фатхуллина җиңеп чыкты. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Арча. Свердлов өлкәсенең авыл шәһәрләрендә Муса Җәлилгә багышланган шигъри марафон үткәрелде. Уралдагы татар этнокомпонентлы мәктәпләренең уку программасында бөек шагыйрь иҗатына бары 1 сәгать бирелә. Әлбәттә, бу вакыт эчендә укучыларны шагыйрь иҗаты белән таныштырып бетереп булмый. Шуңа күрә укытучылар Муса Җәлилгә багышлап төрле чаралар үткәрәләр. Советлар Союзы герое белән тагын да якыннанрак таныштыралар. Дәвамы киләсе видеоязмада. Бүгенге чор укучыларын Муса Җәлил иҗаты нәрсә белән җәлеп итә? Бәлки ватанпәрвәрлек рухы туган җиренә булган көчле мәхәббәте беләндер. Үземне белә башлаганнан бирле Муса Җәлилне яратып укыйбыз. Мин әле кечкенә идем. Авылда Муса Җәлилнең китапларын Казандан яздырып ала торганнар иде. Библиотекаларда, видимо, булмыйдыр, әз булгандыр. Без лично үзебезнең семьяга яздырып алдык. Зур том Муса Җәлилнең томын. Андагы шигырьләр, андагы җырлар, үзем аның җырларын бик яратып җырлыйм. Екатеринбургта Муса Җәлилне искә алу чарасы быел Уралмаш заводы микрорайонындагы Орджоникидзе мәдәният үзәгендә узды. Биредә яшәүче татарларның күбесе Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан. Әлеге бинада электән үк татар чаралары, концертлары уза. Сейчас мы хотим, чтобы это было действительно часто. Был, к сожалению, период какого-то застоя, а вообще традиционно в Центре культуры Орджоникидзевский всегда была эта национальная культура. Здесь были и замечательные праздники, и даже был свой национальный татарский театр. Поэтому, собственно говоря, мы гордимся этим событием. Бүген залдагы кунаклар арасында Урал башкаласының татар хәрәкәте ветераны Рифат Рәхмәтуллин да бар иде. 1958 елда хәрби хезмәттән соң Уралмаш заводында эшли. Буш вакытларында татар халык театрын җитәкләгән. Кеше безне шул хәтле хубиты каршылап алды. Потому что ул чагында бер нәрсә дә юк иде. Җылга килсәләр Казаннан киләләр бер артистлар. Башка килүче фәлән юк иде. Только Свердловский шәһәрендә шушы дворец культурада гына коллектив бар иде. Шуңа күрә бөтен шәһәребез шушы дворец культурага җыелып, шушы безнең ниләр карайлар иде. Билетлар җитмәде, урыныбыз 8 генә 100 залыбыз бәләкәй. Муса Җәлил иҗатына багышланган шигъри марафон Свердлов өлкәсендә декабрь аенда ук старт ала. Башта һәр җирлектә сайлап алу турлары, аны узганнар зона укуларында катнаша. Яхшыдан яхшылары 20 апрель көнне Җыгыл авылында узачак җанлы классика дип исемләнгән нәфис сүз өлкә конкурсында очрашачаклар. Муса Җәлилнең муабит дәфтәрендә кеше күңеленә, татар халкының күңеленә җуелмас из калдыра. Анда инде шагыйрь герой үзенең кичерешләрен генә сөйли. Анда төрмә күренешләре дә юк, аның детальләре дә юк. Бары тик аның туган иленә карата шундый сагыну хисләре, дусларына, хатынына, кызына. Менә шушы шигырьләрендә укыгач безнең күңелләрендә шундый тирән яралы эзләр калдыра. Аның бакша шигырьләрен сөйләгәндә инде еламый калган олы яшьтәге кешеләр бәлки юктыр да. Шундый тирән эчтәлекле шигырьләрнең авторы, әлбәттә инде ул тарихыбызда эзсез югалмаячак.
Кызыл ромашка дип исемләнгән Муса Җәлилне искә алу кичәсе кебек тагын бер чара быел апрель айында күп еллык тәнәфестән соң Габдулла Тукайга багышлап үткәреләчәк. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Екатеринбург. Тапшыруыбызны 100 ел элек сәхифәсе дәвам итәр. Бер гасыр элек татар басмаларында нинди вакыйгалар яктыртылган, милләттәшләребез ничек яшәгән? Сүз Илсур Нафыйковка. Исәнмесез, татарлар, тапшыруын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан университетының китапханәсендә борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 110 ел элек нәшер ителгән Казан мөхбире газетасы. Нәрсә турында язган? Әйдәгез бергә карап алыйк. Сентябрь 1908 ел. Бакуда мөгаллимнәр съезды. Баку шәһәрендәге мөселман мөгаллимнәренең икенче съезды шимбә тәмам булмыштыр. Бу икенче съездының мөгамәләсе үткән август айында булмыш беренче съезд мөгамәләләренә башкарак булмыш. Съезд 25 августта башланып, 5 сентябрьдә тәмам булган. Димәк, барысы 10 көн дәвам итмештер. Съездга хәзер булмыш мөгаллим һәм тәгълим вә тәрбия эшләренә әһәмият бирүчеләр илә барысы 40-50 кадәр булды, ләкин соңгылары азрак иде. Дөрестән генә әйткәндә, икенче съезд гомумгә файдалы бер эш чыкмаячагы, беренче съездагы кеби әһәмиятле мәсьәләләр эшләүне авыр булачагы баштан мәгълүм булып тормакта иде. Ошбу сәбәптән нәши съездагы хәят бирерди атлар хәзер булмамышлар. Дахит диккат итмәле. Беренче мөселман мөгаллимнәр съездында гомумән Кавказиялы мөгаллимнәре булындылар. Әмма икенче съездында бары тик Баку губернасы мөгаллимнәре генә иде. Шунлыктан бу икенче съездда тәгълим вә тәрбияне юлга салып, мәгъишәт гомумиягә файдалы барышта булдырылмады. Дөрес, съездда Ереван һәм Казанлылар да булдылар. Ләкин анлар кунакка килеп шул арадагына съезд җәмгыятьләренә дәвам итмешләрдер. Съезд Фаюсат һәм Каспий газеталарының мөхәррире Галибак Хөсәйнзәдә тәхте риясәтендә үтте. Гомумән ирадәсе илә рәислеккә сайланмыш иде. Съезд 10 көн дәвам итте. Шул мөддәттә Русиянең бик күп җирләреннән съездны тәбрик иделмеш телеграммалар алынды, дип хәбәр итә Казан мөхбире газетасы. Күрүегезчә, мөгаллимнәр һәр вакытта бер-берләре белән аралашып, тәҗрибәләре белән уртаклашканнар һәм мөһим проблемаларны шишәргә тырышканнар. Без дә үз тарихыбызны белик, яратыйк һәм алдагы буыннарга да җиткерик. Инде бу чыганаклар белән якыннан танышырга телисез икән, Казан университетының китапханәсенә рәхим итегез. Сау-сәламәт булып калыгыз. Бабамнарның данлы узганнарын аңлата тик туган тел генә. Сире начар өчен Тукайларның туган теле кирәк кешегә. Язучы Рөстәм Зәхуанның шигырь юллары бу. Уйландыра. Ана телебездә рәхәтләнеп аралашып яшәргә язсын. Сау булыгыз. Студиябызның бүгенге кунагы Салават көпере журналының баш мөхәррире Зилә Хөснетдинова. Зилә ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Журналның бүгенге көндәге мәсләге нидән гыйбарәт? Әңгәмәбезне шуннан башлыйгыз. Салават көпере журналы әйтеп иткәнчә, инде күптән нәшер ителә, тиздән 30 яшь була безгә. Һәм ул беренче төсле татар әдәби нәфис басма. Әлбәттә, инде моннан 100 еллар элек Ак юл дигән балалар журналы ничәдер ел, күпмедер ел бастырылып чыккан. Муса Җәлил берничә ел шулай пионер каләмен эшләгән булган. Эшләгән булган. Ләкин төсле, матур, бизәкле басма без бердән-бер. Һәм хәзер төрле журналлар бар татар телендә, без бердән-бер түгел дип әйтергә кирәк, ләкин хәзердә һаман да укучыларыбыз, Аллага шөкер, бик күп.